қызық түшірі кімдір селфи ясый а мен тауық пішірім һәм ол миңа ышый тауық бигрәк тә тәмле шәй ішерге қолды шәйге салам лимон сүт уру һәм шикәр селфи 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 Қызлар һәм егетлер селфи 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 Этләр һәм пәсиләр лифт күзде спортзал суган Хэштег куям һәм җибәрәм Инста Инста Инстаграм Инста Инста Инстаграм Инста Инста Инстаграм Инста Инста Инстаграм Иртән уянам, ачам Инстаграм Яңа фотоларга шунда ук лайк куям Президент миңа хәерле иртә теләде Ә мин аңа комментарий калдырдым Селфи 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 Қызлар һәм егетлер Селфи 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 Этләр һәм пәсиләр лифт күзде спортзал суган Хэштег куям һәм җибәрәм Инста Инста Инстаграм Инста Инста Инстаграм Инста Инста Инстаграм Инста Инста Инстаграм Твиттерга кермим, анда укырга кирәк Ретвит Фейсбукка кермим, анда күбрәк укырга кирәк Фейсбук Китаплар ачмыйм, анда хәрефләр бик күп Инстаграмда рәхәт, анда фотолар гына Селфи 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 Қызлар һәм егетлер Селфи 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 Этләр һәм пәсиләр лифт күзде спортзал суган Хэштег куям һәм җибәрәм Инста Инста Инстаграм Хэштег Мишер Инста